Сәлам, дусларым. Biz Рәмия белән спорт белән шөгыльләнергә дип ишек алдына чыктык. Кичә көн яңгырлы һәм салкынча булганга, ябык тренажерлар залында шөгыльләндек. Ә бүген көн җылы, матур. Урамда саф һавада булу бик ошый безгә. Ә сез, дусларым, спорт белән шөгыльләнергә онытмыйсызмы? Монда бөтен тренажерлар да зурлар өчен бит. Минем буем да җитми. Минем дә буем җитми. Ә мин монда килеп утыргач, үземне зур үскән дип күз алдыма китерәм. Син дә шулай эшләп кара әле. Тренажерлары бигрәк яхшы бит. Алар шундый төрле һәм үзләренә кызыктырып торалар. Хәзерге вакытта биредә биек тауга менү буенча дөнья чемпионаты бара ди. Ә мин бөтен спортчыларны да артта калдырып, финишка якынлашам. Рәмия, син миңа көч биреп тор инде. Хәзерге вакытта мине бөтен дөнья күзәтә. Абый, минем дә дөнья чемпионатында катнашасым килә. Ярар, мин беренче булгач, алайса тауга син икенче булып менеп җитәрсең инде. Рамай, минем дә беренче буласым килә. Кечкенәләргә юл бирергә кирәк икәнен беләм, тик беренчелекне бирәсем килми бит. Бу күнекмәләрне кем күбрәк эшли, шул җиңүче була. Килештекме? Шулай дөрес түгел инде, син зурырак һәм көчлерәк. Рәмия, әйдә, ярышмыйча таганда гына атыныйк әле. Алайса, үтә вакытым кызлар киен килер. Ә минем синең таганыңа утырасым килә. Анысы яхшырак. Ха-ха. Әлбәттә, сеңлем. Туган бар җирдә ярдәм бар. Татар халык мәкале. Сау булыгыз, дусларым. Дус һәм ярдәмчел булыгыз. Хушыгыз.